кардашлар. Бүгінгі тем біздің жер беру, тұрак мәселелері, һәм инде шушы тұрак мәселелеріне калышлы халықтан кірген сұрауларға жауап беру булыр. Шыннан да кеше үз тормышында тұрак мәселесі белән һәр вакытта очрашмыйча калмый. Һәм инде бик күп сұраулар туа, шушы тұракны эшләп чыкканда, ең беренче рәттә инде ул тұрак һичшиксез жер мәсьәләләре белән бәйле. Аннан соң тұракны документлар төзү, документлаштыру һәм инде үзеңә собственностька оформить итеп кую. Менә шушы эшләр барышында, шушы эшләрнең тәртибен һәм инде барышында нинди мәсьәләләр килеп чыгарга мөмкин, бүгенге брифингта шуның турында сөйләп китәрбез. Брифингта катнашалар бүген безнең үзем башкарма комитеты җитәкчесе Габделхаев Илшат Илфатулла. Шулай ук инфраструктура үсеш бүлеге башлыгы урынбасары, торак бүлеге части җитәкчесе Сирина Фәнис кызы Шаихова, Актаныш районы мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы җитәкчесе Лариса Петровна Галиуллина, Актаныш районы күпфункцияле үзәк җитәкчесе Рәйлә Ринат кызы Фәрхетдинова һәм инде журналистлар. Беренче мәсьәләгә килгәндә, җир һәм торак алганда нинди документлар тупларга, белешмәләр җыю тәртибе, сатканда, рәсмиләштергәндә нишләргә дигән сорау куела. Һәм инде бу сорауга җавапны безнең Рәйлә Ринат кызы Фәрхетдинова ачыклап китәр. Актаныш районының башкарма комитетының гаризаларын бүлекләренә караган, барлык гаризаларны алып каралган. Бу инде 6-7 бүлекнең 7 бүлеккә каралган гаризаларны кабул итәбез. ГЖФ, архитектура бүлеге, опека бүлеге, архив бүлеге, ПИЖО һәм гомуми отдел бүлекләренең гаризаларын кабул итәбез. Безнең инде җир һәм мөлкәт оформить иткәндә иң беренче чиратта гариза язган кеше шәхсән үзе безгә килеп, үзенең паспорты белән гариза тутырырга тиеш була. Гаризада ул җир алырга теләсә, мәсәлән, ул башта учетка куелмаган җир икән, ул аның схемасын теркәргә тиеш була, үзенең паспортын. Әгәр инде учетка куелган җир икән, гаризада ул күрсәтә аның адресын, кадастровый номерын һәм шушы документларны ул бездә калдыра, без үзебез башкарма комитетына үзебез тапшырабыз. Инде, мәсәлән, яңа үй салганда, ул безгә башта үй сала башлаганчы уведомление о начале строительства кертергә тиеш була. Яңадан үй салып бетергәч, уведомление об окончании строительства кертергә тиеш була. Яңадан соң үйне салып бетергәч, ул инде технический план ясатып, аларның барсында теркәп, госпошлина түләп регистрация үтер өчен, ансын тагы безгә килеп тапшыра. Һәм без аны исполкомга үзебез тапшырабыз. Башкарма комитет бу документларны электрон рәвештә учетка һәм регистрация куярга җибәрә. Һәм инде яңадан ул аны бездән яисә шушы бүлектән килеп алырга тиеш була. Шулай ук бездә договорлар эшләргә була, мәсәлән, сделка алу-сату, бүләк итү яисә алыштыру договорлары эшләргә була. Әйтеп үтәргә кирәк инде, бу договорларның кайберләре мәҗбүри рәвештә нотариус аркылы эшләнергә тиеш. Мондыйларга, мәсәлән, материнский капитал аркылы алып, шушы акчаны файдаланып, яңадан соң балаларга һәм хатынга яисә иргә бүлгән очракта нотариус аркылы эшләнә. Яисә, мәсәлән, ир белән хатын арасында икегә бүлеп эшләнгән договор, шундый очракларда нотариус аркылы эшләнә. Башка гади договорлар бездә дә эшләргә була һәм бездә договор эшләтеп ала, регистрациягә тапшыра, бер юлы һәм яңадан әзер документлар ала.